21 ноябрь телевидение көне билдәләнә. Был йортта республикабызның иң мөһим телеканаллары эшләй. Республика халкы Башкортстан Юлдаш телеканалын 1959 елның 1 мартында карай башлай. Тәүдә тапшырулар акыл каравы фонда барган. Ә тәүге төсле хөрәттәр 1985 елда күрһәтелә. Безнең дусларыбыз тележурналист кем икәнен беләме? Журналист ул яңлыктарда төшә һәм субтитрлар укый һәм бөтен дөньяга яңлыктар һөйләй. Минеңсә, телевидениеда эшләгән кешеләр уңган һәм тырышлы кешеләр. Тележурналист ул кем газеткә статьялар яза, телевизорда программалар төшерә. Ул бик файдалы профессия. Минеңсә, тележурналист ул телевидение эшләй. БСТ каналы 2017 елда зур казанышка ия булган. Февраль айынан алып, республикабызның һәр телевизорының 21 каналында БСТ урынлаша. Мин Тамыр ТВ карарга яратам. Курай ТВ карарга яратам. Ата менән әсәй, олатай, өләсәй, йырдар, Курай ТВ-ла карайдар. Тамыр ТВ-ла мин кусты менән мультфильмдар карайым. Телевизорда мин сәнгелдәк карайым. Иң яраткан передачам ул сәнгелдәк. Мин яратам БСТ-ла караган телепрограмма «Күстәнәс». Һөйләйләр гаилә турында, балалар турында. Мин телевизорда бик яш карайым. БСТның яңлыктар да карайым. Тагы бер кызыклы факт. Тик Башкортстанда гына балалар һәм үсмерләр өчен Тамыр каналы бар. Тамыр балалар телестудияһы эше 1992 елда сәнгелдәк тапшыру менән башланды. 2009 елга тиклем студия проекттары Башкортстан Юлдаш телевидениеһы эфирында сыга. Шуннан һуң Тамыр айрым телеканалга әйләнә. Ел һайын уның проекттары бик күп лайыклы наградалар ия. Спорт яратам карарга. Ян хөрәттәр карарга теләр инем. Мин телевизордан хоккей, футбол карайым. Әйткәндәй, Башкортстанга тәүге ТЭФИ Орфеин Тамыр каналы алып кайтты. 2005 елда Куралай әкияте өчен телевидение өлкәһенең иң югары призына лайык булдык. Ә хәзер Тамырның еңүләрен һанап та өлгермәйбез. Ибраһим Мустаков, Вахит Халимов, Тау-Тау хәбәр өчен.